Сәлем дуслар, сіз Узган атнаның төп яңалыкларын карыйсыз. Узган атнаның төп яңалыгы, мин бүтән кышкы киемнәрне алып куеп, язгы киемнәрне чыгардым. Һәм курткамда 100 сум акча таптым. О, как раз миңа кирәк иде. Парковкага төдәргә. Контейнер ташучы Элвин Грей төпкә утырган урыныннан кузгалып, татар эстрадасын азат иткән. Бу игътибарлылар өчен махсус тест иде. Аңлагансыздыр инде. Evergreenны урыныннан кузгатып, Суэцкий каналын ачканнар. Казан циркында фил циркның бер хезмәткәренә ташланып, аның кабыргаларын сындырган. Сүз винарист турында түгел әлбәттә. Татарстанда Питрәч районы башкарма комитеты җитәкчесенең 25 яшьлек урынбасары Дамир Байгелдин тоткарланган. Ни диегенде? Россия азат булачак. Менә тагын да тирәнрәк уйласак, алмаз булачак. Время покажет тапшыруын төшергән вакытта Екатерина Стриженова егылып кулын сындырган. Аны дәваханага алып киткәннәр. Гүзәл, син егылма инде, яме? Мин нигә егылырга тиеш әле? Ты приемный, Гүзәл. Нәрсә сөйлисең син? Син үги бала. Илшат Аминов Моргенштернны балаларның чиста күңелләрен пычратучы үлекле чуан дип атады. Ә хатын-кызларда исә Башкортстан рэперы фәхишәлек психологиясын алга сөрә икән. Менә нәкъ без әйтергә теләгәнне кабатладыгыз, Илшат Юнусович. Яшел үзәндәге торак йортта көчле шартлау була. 2 кеше хәлак булган, тагын 6 кеше зыян күргән. Сәбәбе тормыш иптәшен югалткан бабайның үз-үзенә кул салырга теләве. Шартлауга берничә сәгать кала бабайны психиатрия дәваханәсенә кабул итүдән баш тартканнар. Табибка каршы җинаять эше ачканнар. Чаллы мәктәбендә башкорт телен укыта башлаячаклар. Наконец-то, Роберт. Хыйләмәдә, Гүзәл. Татарстанда ир-егет фатирга 100 мең сумлык ташлама алу өчен тора комплексының исемен кулына татуировка итеп ясаткан. Жүләр, с**кен, нәрсәкәй. Спутник V вакцинасын ясатканнарга Хорватия илгә керергә рөхсәт итәчәк. Үзебезнең вакцинаны ясату өчен бер сәбәп. Шабиш, рәхәт иш. Син нишләп иш дип сөйләшәсең? Соң Хорватиядә бөтенесе дә иш дип сөйләшәләр. Модрич, Олич, Бензима. Бергә уйныйлар Модрич белән. Казанда Яндекс Лавка дигән азык-төлек китертү сервисы эшли башлаган. Татар ашларына азык-төлек белән бергә эскәмияләр дә китергән булсалар, шәп булыр я. Яндекс Лавки. Лав дигән сүздән алынган. Лавки. Бәләкәй мәхәббәтләр. Хукук саклаучылар Чаллы шәһәре башкарма комитетында тинтү уздыра. Һәм бергәләп Россия азат булачак. Бәлкем алмаз булачак. Бер сөйләгәр инде. Казанда кабат трамвай яна. Күреп торабыз, шәһәрдәге электротранспорт белән бәйле хәлләр бик авыр. Нидер эшләргә кирәк. Балык баштан чыгый диләр, трамвай мөгезеннән яна диләр. Спорт яңалыклары. Акбар сериядә әлегә 0-1 белән җиңелде. Рубин җиңү яулап Еврокубоклар зонасына 4 урынга күтәрелде. Make Rubin great again. Акбарсны тоже great again ясыйбыз. Казан-Стамбул самолетының һавага күтәрелгәннән соң шасси ябылмавы ачыклана. Казан өстеннән 10 тапкыр әйләнгәннән соң экипаж командиры Мәскәүгә очарга карар кыла. Дуслар, узган атнаның төп яңалыклары шушылар иде. Бер нигә дә карамастан туктамагыз. Тукта. Туктама. Тукта. Юк, туктамагыз дим. Тукта. Юк, туктамагыз дим. Туктамагыз. Сау булыгыз, Сау булыгыз, туктамагыз.